татарлар, урыслар, менә ничек алар бер кабердә яталар ди. Мәскәүдә аңа дога белән киткән бит, синең үз догаң белән киткән. Без ни әйтәбез, без ни әйтәбез. Ну, мусульман кешесе, мусульман кешесен кирәк мәргән мусульманнар арасында шулай бит. Аларга хатим, хатим җитсен диеп. Аларга поп теге кадила белән йөрмәс өчен, да, әйтәм, чугындырма. Ну, мәйткә бер шундый кайгы теге дөньяда да китерә. Әгәр дә мусульманнар арасында күмәле, андый вакытта ул хатим сүзләрен ишетә, шулай бит, дога кылган кешене ишетә. Андый вакытта үзенә бер җиңеллек Аларның шул яртылашы мөселман кабер, яртылашы. Ну шулай булса, алар, алар белән бергә бит, тегеләр белән бергә, тегеләр белән бергә түгел бит. Юк инде, алар бергә. Бик яхшы. Аралары бар бит, аралары бар. Ара бар инде. Аралары бар, Аллаһка шөкер, ул мөселманнар белән тегеләр үз дин кешеләре белән. Сукмак бар, сукмак. Бик зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Яхшы. Аллаһка булсын. Амин, шулай. Амин, шулай. Амин, шулай. Амин, шулай. Христианский. Рахмет. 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 Рахмет.